Hayırlı kiş deseler bulayın da уже bizden 3'ten ötesizde de kiş уже. Hava şundurak bizde. Не так уж супер-пупер. Мана, хазар TikTok просто включил просто, и вот это залетело. И все пишут Россия, Россия, там комментарии можете почитать потом в ТикТоке. Вот этого видосика я в Телеграм закинул. Ну, удивительный хал инде, достlar. Bu удивительный хал. Bana bu bit endi boshlanuvi, bu bit endi bora bit endi 3 yildan beri bit endi biz shulay birlarni eshitamiz bit endi. Hozir u mana so'g'ish bita boshlasin, shunday отморозоклар qo'y tashaq, millionlab qo'y tashaq. Mana сколько ketgan bo'lsa Boshqirdistondan Tataristondan, stолько qo'y tashaqlar. Mana bu Miyaki rayonida происходит. Miyaki rayoni o'zingiz bilasiz bit endi. Unda tatarlar, boshqirdlar bek ko'p yashaydi. Bunda kim ona suva, kimga toshlangan anglab bo'lmaydi. No, главное солдат формасында герой qaytgan deb aytilgan bitinda. Kim narsa unda происходит? Но суть то, что это пока рукопашная стыковка, вот это происшествие. А дальше больше нәрсе нинди теге оружие белән кайталармалар, нәрсе аны кулында була әле дальше больше. Менә шундый хәл, дуслар. Бу әле ир кешегә нападает, а дальше хатыннарга нападать итәләр и так далее. Шул безгә кирәк име? Башкортстанга, Татарстанга шул кирәк име, дуслар? Шунга мин ушым китте. Азык-түлек дигән нәрсәне күреп калдым башта. Потом дошло меня чуть-чуть куйдым и карыйм. Провнастил өстендә Миякинский район ушып китәрлек хәл бу. Минем бик якын бер дус малайым, тоже андан ул да миңа бер ел, 2 ел алдан миңа видеолар җибәргән, мин сугышка киттем дип. Менә шундый хәл, дуслар. Рәхәт дөнья инде, рәхәт дөньяда яшәйсез, Алладан куркмыйсыз инде. Вообще, манкуртларсыз конкретный. Шулай кем яши инде менә шулай. Шул безгә нәрсәкәй теге урыска буйсынырга бит инде димәгән бит инде. Урыска каршы булырга кирәк. Менә шундый хәлдә бергә булырга кирәк. Кем кемне анда суга непонятно. Давайте, дуслар, бу вообще имансызлык дип уйлыйм. Тупизм.